Кешене аның күркәм хезмәте, кылган гамәлләре бизи. Бүген безнең шәхесләр сәхифәсе герое, гомере буе Татар дәүләт җыр һәм бию ансамбленең хормейстеры булып эшләүче Венера Хәсән кызы Гәрәева. Бөтен дөньяга танылган әлеге коллективның уңышлары Венера ханым исеме белән тыгыз бәйле. Ул Татарстан Республикасының халык артисты исемен горур йөртә. Кеше күңеле төпсез кые кебек, тик суы гына һәркемнеке төрлечә. Шилтерәп аккан чишмәнеке сыман чиста суы, изге күңелле булу зур бәхет. Уй нияте саф, йөрәге ачык. Венера ханым әнә шундый шәхесләрнең берсе. Аның белән бөтен дөньяны онытып сәгатьләр буе сөйләшеп утырырга була. Babam бик интеллигентный, бик зауыклы кеше. Әйтәләр, бала хәтерендә тота 5-6 яшьтән дип. Нишләптер мин 5-тә вакытта бабамның Хафизәләм иркәмне җырлап, мине тибрәткәнен хәтерлим. Хафизәләм иркәм, эй апагам, ниде. Бабам минем иң беренче алган балны бер вакытта да безгә балаларга ашатмыйдыр. Ул авылда тол калган хатыннар, күп семьялы кешеләр, шуларга иң беренче банкаларын күтәреп килеп, шуларга өләшә иде. Мин менә шундый нык, намуслы, чиста семьяда үстем. Шуңа күрә билгеле менә бу хәзерге заманның әзәрәк кенә тормышы миңа йөрәгемә бик якын түгел. Чөнки бабам әйтә иде һәр вакытта да, кеше булып туа. Һәм ул гомер буе кеше булып калырга тиеш. Дөньяда иң кадерле нәрсә дөнья гизү һәм акыллы кеше белән сөйләшеп утыра дип әйтәдер. Венера Хәсән кызы Гәрәева 1943 елның 25 июнендә туа. Алабуга культура агарту училищесында, аннан Казан дәүләт консерваториясенең дирижерлык факультетында белем ала. 18 яшеннән бирле җыр һәм бию ансамблендә. Үзенең яраткан хезмәтенә тугры булып, аннан чын мәгънәсендә ләззәт табып яши ул. Мин аның нинди шәхес икәнен сүз белән генә әйтеп бетерә алмыйм. Ул минем ансамбльдә иң яраткан кешем. Чөнки ул интеллигентный, бер кашанда авыр сүз әйтми ул. Ул гел тыныч кына шулай иттереп ярый дип шулай аңлата. Барсына да сез дип дәшә ул. Бик көчле укытучы. Ул менә сразу әйтә, нинди проблема икәнен. Ул менә сүз белән аңлата. Күрсәтә үзе. Ул үзе кларатурный сопрано кебек тә җырлый ала, альт кебек тә җырлый ала, хәтта ирләр кебек тә җырлый ала. Венера Хәсән турында бик күп сөйләп була, бик озак сөйләп була, бик матур, тәмле иттереп сөйләп булыр иде Венера Хәсән турында. Ул әлбәттә олы шәхес, олы йөрәкле шәхес. Чын мәгънәсендә ул татар фольклорының тере энциклопедиясе дип әйтер идем мин аны. Менә ул бөтен татар халык җырларын белә. Ансамбль минем мәхәббәтем, горурлыгым ди Венера ханым. Без элек җыр һәм бию ансамбльләре һәр вакытта Мәскәүгә барып конкурслар буладыр. Ул вакытта бөтен Идел буе коллективлары берсеннән-берсе көчле. Хәзерге көндә алар барсы да фаҗигале рәвештә. Алар бәйрәмнәргә җыелады да шуның белән бетте. Безнең коллектив хәзерге көндә яхшы формада, яшь кадрлар, берсеннән-берсе яшь матур кешеләр. Чынлап та менә алар киенеп сәхнәгә чыгып баскач, милләт өчен горурланып утырасың. Менә бит нинди затлы милләт бар, нинди затлы костюмнар, нинди затлы биюләр, нинди җырлар. Андый җырлар, андый моңнар бит беркемдә дә юк. Ул бездә генә бар, бездә генә татарда гына. Венера Гәрәева Казан музыка училищесында фольклор бүлегендә укыта. Яшь кыз егетләргә татар халык җырларын өйрәтә, ансамбль өчен кадрлар әзерли. Венера Хәсән минем өчен иң якын һәм иң кадерле кеше. Ул безнең барыбызга да бу ансамбльдә икенче әни кебек. Эштән соң калып төрле татар халык җырларын өйрәнәбез.
Венера Хасан турында нәрсә әйтсәм дә, минемчә тулаян аның портретын ача алмармын. Димәк, минем өчен ул бик бик шәхес. Мин менә аның белән инде 40 елдан артык бирле эшлим. Әлбәттә, мин аның бик каты үрнәк алам. Андагы сәләтлек, андагы тыйнаклык, андагы үзен тота белү. Беләсезме, менә без әйтәбез инде, бер тапкыр 40 елдан бирле эшлибез бергә, бердән-бер. Менә минем өчен ул минем туган кешем кебек. Венера ханымны туган телебезнең киләчәге борчый. Сталин заманы, хотя аны яратып бетмәсәләр дә, ул чорда бетермәгәннәр татар милләтен, татар телен. Нишләп хәзерге көндә менә мондый хәлгә төшәргә тиеш татар теле. Мин башыма сыймый торган нәрсә. Ул өстән әйтерләр аны. Бит мәктәпләрдә ул атнага бер мәртәбә кергән, теләк белән укытылган татар теле. Мин аны белмим, ул теге бик үлә башлагачыннан үлгән кешегә бер тамчы су каптыралар бит. Үлгән вакытта тынычлап үлсен дип. Менә шундый нәрсәне мин күз алдыма китерәм. Ул бик кызганыч хәл. Кыю сүзле, тапкыр фикерле. Үз эшенең чын остасы Венера ханым Гәрәева киң кырлы шәхес. Мин намус белән хезмәт иттем, менә шуның өчен мин горурланам. Чөнки мин коллективта менә бу яңа кадрларны әзерләүдә хәзерге көндә алар шуларның эшләүе белән горурлана алам. Милләтем алдында, коллективым алдында йөзем кызарырлык түгел. Мин аның белән горурланам, чынлап та мин аның белән бәхетле тормышта. Лейсен Вафина, Татарлар, Казан.